Шартнамәне саклап калу турында сүз алып барабыз. Аның срогы бетте. Һәм әгәр дә без шушы бетте дигән сүзгә буйсынып, шартнамәдән баш тартсак, бу бик зур җинаять булачак безнең барыбыз өчен дә. Татарстан җитәкчеләренең һәм Алла алдында, һәм тарих алдында, һәм милләт алдында җинаятькә тиң ике гафу итмәслек ялгыш-хата гөнаһлары булды шушы елларда. Беренчесе, милли телне зинданга яптылар. Татар теле төрмәдә бүген. Милли мәктәпләр төрмәдә бүген, Каховка кына түгел, милли мәктәпләр төрмәдә бүген. Икенче җинаятькә тиң гөнаһ хатасы. Җәмәгать, сез карагыз, атна саен Татарстанда мөселманнарны төрмәләргә утырталар. 24 елга егетләрне утырттылар, бер гаепләре булмаган. Чиркәү яндырды дип уеннан башладылар да, заводны шартлатырга теләделәр дип, 24 елга чистай балаларын утыртып куйдылар.